Ил буенча 2 миллион бала тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлый. 170 бина кулланылышка тапшырыла. Ил күләм проектлар буенча быел зур төзелеш җәелдерелгән иде. Республикада гына яңа 5 мәктәп үз ишекләрен ачты. Шуларның берсе Казанның 186-нчы күп профильле лицее. Бүген аны Россия хөкүмәт рәисе Дмитрий Медведев та күрде. Әлбәттә, тыштан гына аның алдында видеоэлемтә аша бу мәктәптән Рөстәм Миннеханов хисап тутты. Гөлнас Сәфәддинова дәвам итә. Хочу поздравить ребят, которые впервые у нас вообще сегодня сядут за парту. Беренче кыңгырау бүген Россиянең 42 мең мәктәбендә чыңлый. Төбәкләрдә уку елы ничек башлануы белән хөкүмәт рәисе үзе кызыксынды. Дмитрий Медведев белән видеоэлемтәдә 28 төбәк. Беренче әңгәмә Татарстан белән нәкъ шушы яңа ачылган мәктәптә. Сегодня в эту школу пришли 317 первоклассников, 11 первых классов. И, конечно же, в этом году, к новому учебному году, мы сдали 5 школ и 2 крупных пристроя на 5700 ученических мест. Дмитрий Медведев шокката 11 беренче сыйныф ул санап та чыгарды. Димәк, монда бер параллеле дә булачак. Яңа урыннар булдыру, мәктәпләрне тәртипкә китерү, 3нче сменаны бетерү, авыл җирендә яңа мәктәпләр төзү – бу хәзер ил күләм бурычлар. Регионам были предусмотрены значительные средства, ну и сейчас они, естественно, предусмотрены, около 200 миллиардов рублей. За счет них уже появилось свыше 155 тысяч новых мест. Казанның Соловиная Роща микрорайонында ачылган заманча мәктәптә 1150 укучы белем алачак. Төзелеш 2018 елның язында халык бик сорагач президент карары буенча башлана. Тирәдә йортлар күп төзелә, мәктәпне 4 күз белән көтәләр. Бик тә көттек, 2 ел без күчкәнек. Менә хәзер инде мәктәп төзелде, Аллага шөкер. Безгә бик кызык булды. Беренче дәрес булды инде сезнең. Әйе, иртәгә барабыз тоже. Обучаться в первую смену. Балалар беренче смена гына укыячак. Микрорайон балаларын тулысынча кабул иттек. Профильле фәннәр физика, математика, информатика, химия, медицина һәм инженерлык юнәлешләре буенча да укытабыз. Бу мәктәп хөкүмәт рәисе атаган барлык таләпләргә җавап бирә. Киң якты ашханә, технология сыйныфлары, кызлар пешерергә, малайлар агач эшенә өйрәнәчәк. Мондагы җиһазлар WorldSkills стандартлары буенча. Фрезерный станок с ЧПУ, он позволяет работать с различными материалами, такими как фанера, древесина, акрил. Мәктәп спортзалы 2гә бүленгән. Менә бу фитнес үзәккә охшаганында балалар тренажерларда шөгыльләнәчәк, әянәшәдә генә зуррак зал. Монда балалар футбол, волейбол, мини-футбол, баскетбол уйнаячак. Мәктәптә спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр бик күп. Әйтик, дәресләр тәртибендә бассейн аерым билгеләнгән. 2нче сыйныфтан алып атнасына 1 сәгать балалар суда yüзәчәк. Бассейн олылар һәм башлангычлар өчен аерым. Балаларга бүтән шартлар тудырылган, матур итеп укып, безнең республиканың инде киләчәктә укып бетергәч алга алып барырга. Гөлнас Сәфәддинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүген белем көнендә Татарстан президенты мөрәҗәгать белән чыкты. Ул балаларны, әти-әниләр һәм мөгаллимнәрне котлый. Мәгариф һәм фән һәр халыкның, һәр дәүләтнең үсеш нигезе. Шунсыз фәнни, техник һәм иҗтимагый алгарыш була алмый. Мәгариф ил күләм проектын гамәлгә ашыруда алдынгы сафларда баручы Татарстанда яшь һөнәр ияләренә ярдәм күрсәтү дәүләт сәясәтенең өстенлекле юнәлеше булып тора. Быел без күп телләр өйрәтелә торган мәгариф комплексларын булдыра башладык. Яңа уку елы сезгә иҗади ачышлар алып килсен диелә Рөстәм Миннеханов мөрәҗәгатендә.